Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Быел Татарстанда 180 меңнән артык бала җәйге лагерьдә сәламәтлеген ныгыта. Милли уен үрнәкләре барланды. Уен фест фестиваленнан махсус репортаж. Татарстан суд приставлары 217 миллион сумлык алимент бурычын түләттергән. Балалар лагерләрендә беренче смена ачылды. Шул исәптән Восток лагерендә балалар ял итә башлады. Әлеге лагерьга җәй балаларга программасы буенча капиталь ремонт ясалган иде. Аның ачылышын хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Восток исемен йөртүе юкка гына түгел, әнә шулай нәкъ чын корабльдәге кебек ял итәргә килгән балалар йолдызларга юл ала. Монда һәр нәрсә галәмне хәтерләтә. Һәр иртә зарядкадан башлана, аннары җиңелчә иртәнге аш. Иң мөһиме, бар да әни пешергәнчә тәмле. Очень аппетитно. Я бы хотел поесть прямо сейчас. Өстәлгә карап галәм киңлекләрендә өйрәнәләр. Хәтта бу хакта президентка да сөйләп күрсәттеләр. Настроение каково? Яңартылган Восток лагерында 7 корпус. Һәр берсендә легендар космонавт һәм конструктор портреты. Корпусларда уңайлы кичкенә һәм җыйнак кына кунакханәләрне хәтерләтә. Балаларның шатлыгы ишенә сыймый, берсен-берсе уздырып хисләрен уртаклаша. Хороший большой холл. Все новое, чистое. В общем, вы в восторге. Восток лагерында ашхана, клуб һәм зур актлар залыннан тыш футбол кыры, шулай ук баскетбол һәм волейбол майданчыклары бар. Я 2 раза только в лагере был, но уже прошло сколько времени, я все время вспоминаю, как мы... Сколько друзей там нашли, как мы проводили время. Я искренне всех вас поздравляю с завершением учебного года, чтобы каникулы у вас проходили содержательно, интересно. Восток лагерында җәй буе 800 бала ял итеп кайтала. Татарстан күләмендә барлыгы 180 меңнән артык бала сәламәтлеген ныгыта. Мы один из немногих субъектов Российской Федерации, который сохранил загородные базы. В свое время руководством республики было принято решение запретить перепрофилировать эти лагеря. Благодаря решению президента республики за 5 лет 94 государственных лагеря приобретут такой современный вид. 94 дәүләт лагерынан 20дән артыгы яңартылып эшли башлады. Димәк, киләсе елларга тагын да күбрәк бала ял итә ала. Мөршидә Җиһан, Инна Данилова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда халыкара балаларны яклау көненә багышланган бик күп мәдәни чаралар үткәрелде. Алар арасында Уен фест аеруча зур әһәмияткә ия. Ул республикада яшәүче төрле халыкларның милли уен үрнәкләрен барлый. Халык уеннар үзенчәлекләрен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Казан Кремлінің туп сарайы мәйданчыгында Уен фест фестивале башланып китте. Беренче генә үткәрелсә дә Татарстан районнарыннан 500 катнашучы бәйрәмдә катнашты. Уенның ниндиләре генә юк. Выбиралась пара, они на определенную считалку. Уеннар күп, мәсәлән, әлеге уенда пар сайлап бер-берсенә арка белән басарга тиешләр. Һәм икесе бер якка борылсалар, димәк алар җиңә. Әгәр юк икән, аларга җәза бирелә. Балалар белән бергә өлкәннәр дә күңел ачты. Команда ярышлары да бик кызык һәм мавыктыргыч үтте. Мне понравилось больше всего, мячик там надо палками достать. Мы с друзьями старались, но не получилось, к сожалению. Все нравится, по-моему, здесь собрались вообще, по-моему, все народы, проживающие в Татарстане. Разные костюмы, разные игры. Я успела поиграть несколько игр, и я отдохнула душой.
Уйын-фест фестиваленең үзенчәлекләре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та танышты. Бу очракта уеннан уймак чыкмый дияргә була, чөнки уен фестивале ел буе дәвам иткән конкурсның финалы. У нас был объявлен конкурс, где Без узган еллык бәйге игълан иттек. Анда һәр ишгалды командасы катнашты. Алар видеоязмалар әзерләде һәм аны төрле пабликларда, социаль челтәрләрдә урнаштырды. Мондый роликларның гомуми саны 100 меңнән артып китте. Финалга 100дән артык команда сайлап алынды. Төп җиңүчеләр дә, катнашучылар да бүлексез калмады. Ойзилә Батырханова, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Коронавирустан прививканы Казан метросы янында ясатырга була. Медиклар бригадасы иртәнге 8-нче яртыдан кичке 7-нче яртыга кадәр эшли. Прививка ясатучыларга үзләре белән бортик, снилс һәм паспорт алырга кирәк. Татарстан Дәүләт Советы депутатлары корал турында федераль законның 13-нче маддәсенә үзгәреш кертү хакында федераль закон проектын эшләде. Инициатива авторлары корал сатып алу хукукы, хәрби хезмәт узган, дәүләт хәрби оешмаларында хезмәт итүче һәм хәрби исемнәргә ия булган 21 яшьтән өлкән булган кешеләргә рөхсәт ителергә тиеш дип исәпли. Депутатлар озын көпшәле ярым автоматик коралны профессиональ аучылар яки югары класслы спортчылар арсеналында гына калдырырга ниятли. Эфирда яңалыклар программасы. Дәвам итәбез. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов укучының мәдәни көндәлеге Республика мәдәни белем бирү проектында җиңүчеләр белән очрашты. Рөстәм Миңнеханов проектта җиңүче балалар өчен Казан Кремле буенча экскурсия уздырды. Кунаклар хәтта Татарстан президентының эш кабинетын күрде. Республика башлыгының эш өстәлендә һәм киштәләрендә торган күп санлы фото сүрәтләрен карады. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны статистикасын барлап узыйк. Республикада авыручылар саны тагын 30 кешегә арткан. Бер кеше чит төбәктән авырып кайтса, калганнары вирусны башкалардан иярткән. Узган тәүлек эчендә 54 кеше дәваланган. Республикада барлыгы 364 867 кеше вакцинация ясаткан. Алексеевск шәһәре суд балаларын шоққыны суықта қотырып үтермей қалған әнеге қарата хөкем карары чыгарды. Исегезгә төшерәбез, бу вакыйга гыйнвар аенда иң салкын көндә булды. Кунактан кайтып килүче хатын кайтып барганда өйгә кермичә жылтылмый торган сарайга юл тота. Бер никадәр вакыттан соң улы кызы белән өйгә кереп китә, яшь ярымлык улын онытып калдыра. Малайның әбисе табып алып кереп һәм ашыгыч ярдәм чакырта. Бәхеткә балалар исән сау кала. Хәзер алар балалар йортында. Сау астында үткәрелгән вакытны исәпкә алып, 23 яшьлек Валентина Фадеева 2 ел һәм 2 айга ирегеннән мәхрүм ителде. Хөкем карары белән хатын риза түгел һәм аңа карата шикаят бирәчәген белдергән. Татарстан суд приставлары 217 миллион сумлык алимент бурычын түләттергән. Бу хакта матбугат конференциясендә ведомство вәкилләре сөйләде. Алимент акчасын түләмәгән өчен быел 13 меңнән артык кеше чит илгә китә алмаган. Суд приставлары белдерүенчә, балаларына алимент түләмәүчеләр эшләгән оешманың хисапчылары да бу хәлгә җитди карарга тиеш. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татарстанның истәлекле урыннарына сәяхәт маршрутлары орта. Шушы көннәрдә министрлар кабинетында тагын 10 төрле маршрут тәкъдим ителде. Мәгълүм булганча, республикада сәфәргә йөрергә яратучыларга 1001 рәхәт программасы тәкъдим ителә. 40тан артык туроператор Татарстан буенча сәяхәт итү мөмкинлеген бирә. Туристик кэшбэк программасында файдаланырга мөмкин. Республикада һәм гомумән Россия күләмендә сәяхәт итү өчен барлык шартлар да тудырылган. Бу хакта туризм буенча дәүләт комитетында искәрттеләр. Шулай ук Татарстанның туристик юнәлешләрен арттыру буенча конкурска старт бирелде. Анда катнашучылар туристик маршрутка кертерлек истәлекле урыннарны видеога төшереп, «Покажи Россию, визит Татарстан» хэштеглары белән социаль челтәрләргә урнаштырырга тиеш. Татарстан башкаласында Кунакчыл Казан проекты башланып китте. Әлеге проектның максаты туристларга шәһәр белән танышырга ярдәм итү. Казан кунакларына үзләрен өйдәге кебек хис итәргә студент-волонтерлар ярдәмгә килә. Шулай ук шәһәрнең кеше күп йөри торган урыннарында мәгълүмат чатырлары да куелды. Ел саен Кунакчыл Казан проекты волонтерларга якынча 60 мең турист мөрәҗәгать итә.
Балаларга ел әйләнәсе бәйрәм ясау өчен НОС хәйрия оешмасы исеменнән үк үзенә җәлеп итә. Алар һәр даим сәламәтлеге шикле балалар өчен махсус акцияләр оештыра. Бу юлы Татарстанның төрле районнарыннан килгән балалар яңа зоопаркка барды, аннары остаханәдә шөгыльләнде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Зоопаркны күрү бәхетенә ирешкән балалар да, аларны озатып килгән өлкәннәр дә тәэсирләреннән арына алмый. Безне бүген Нурания Фердабаевна балаларны саклау көне уңаеннан бәйрәмгә чакырды. Шушы бәйрәмгә без үзебезнең балаларыбыз белән кунакка килдек. Балаларга да, үзебезгә дә зоопарк бик ошады. Яңа зоопаркта әле беребезнең дә булганыбыз юк. Балаларның әле кайберләренең элеккеге иске зоопаркта беренче катта үгә мәктәбе булулары. Бик ошатып чыктык. Исәнмесез балалар? Исәнмесез. Каян килдегез? Әлеге балаларның язмышы әти-әниләре, социаль хезмәткәрләр һәм НОС оешмасы кебек ярдәмчел кешеләргә бәйле. Менә бүген 2 район балалары Спас районы, Балтач районы мастер-класс үткәрәләр. Алар тырыша матур картинка ясыйлар. Бик тырышып, Эльмира апа аларга күрсәтә, ничек ясарга авыр булса да, алар тырышалар. Хайваннар бакчасында күргән тәэсирләрен балалар рәсем итеп тә ясады. Алар өчен махсус остаханә үткәрелде. Күпләр өчен пумаланы тота алуда зур тырышлык таләп итә. Шуңа да карамастан, алар рәсем ясарга көч таба, укытучыларына карап төсләрне дөрес итеп сайларга өйрәнә. Мамочки, смотрите, какие красивые картины нарисовали. Балаларга шушындый бүләк ясаганнары өчен социаль хезмәткәрләр НОС оешмасына рәхмәтләрен җиткерде. Нурания Фердабаевна, рәхмәт сезгә, безнең районыбызны бердә онытмыйсыз, һәр вакыт балаларыбызны, безнең НОС үзәгендә эшләүче хезмәткәрләребезне һәр вакыт бәйрәмнәргә чакырып торасыз. Сез чакырган бәйрәмнәргә без мөмкинчелек булган саен килергә тырышабыз. Бик зур рәхмәт. Бу дөньяда һәр кем бәхетле булырга тели. Без дә шушылай итеп булса да балаларны шатландырабыз дип белдерде НОС оешмасы җитәкчесе. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Шаян ТВ каналы балаларны кечкенәдән татарча уйларга, сөйләшергә өйрәтә. Бу уңайдан Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган Балачак җыры бәйгесе аерым игътибарга лаек. Балачак җыры 2021 бәйрәмен безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Бәйрәм урамнан ук башланды. Кунакларны Шаян ТВ үзенең ишек алдында балалар сабантуе күренешләре белән каршы алды. Уйнадылар, көлделәр, җырладылар, биеделәр дигәндәй, кашыкка йомырка куеп та чаптылар. Күз бәйләп үзеңә бүләк кисеп алу дисеңме? Көрәш мәйданчыгында да көч сынашулар, барысы да шатлык билгесе. Ишек алды мәйданчыгы көр килде. Киләчәктә әлеге балаларны татар халкының горурлыгы булган зур сабантуй мәйданнарында да күрергә насип булсын. Бу чыннан да бәйрәм, чөнки балалар бит безнең киләчәгебез. Мин укытучы буларак менә инде музыка өлкәсендә миңа калса менә безнең киләчәгебез татар сәнгате кем кулында булыр? Менә шушылар кулында булыр. Быел Балачак җыры 2021 бәйгесенә 110 җыр килде. Бу узган елгыдан 2 тапкырга күбрәк. Иң яшь катнашучыга 23 яшь булса, иң өлкәненә 90 яшь. Профессиональ композиторлар, танылган шагыйрьләр белән бер рәттән бәйгедә үзешчәннәр дә катнашты. Арада төрле һөнәр ияләре бар. Табиблар, укытучылар, фән эшлеклеләре, тәрбиячеләр һәм башкалар. Катнашучыларның географиясе дә киң. Үз иҗат җимешләрен Татарстан гына түгел, Мәскәү, Чиләбе өлкәсе, Башкортстан, Удмуртия, Чувашиядә яшәүче милләттәшләребез дә җибәрде. Мондый бәйгеләрнең кирәклегенә һич шигем юк. Бик кирәк, чөнки балаларга мәгълүматларның шушы әле
Әтиләренә тормыш тузаны кунмаган вакытта сеңдереп калсак, әти-әниләребезнең телен, татар телебезне. Ул тел аларны гомер буе озатып барачак, аннан соң шуңа күрә менә нәкъ балалардан, яшьләрдән тотыну бик мөһим. Беренче бәйгедә дә бик матур җырлар сөйләнгән иде, менә әлегесендә дә биредә инде 110-нан артык менә җыр сөйләнеп калган бит алар арасында. Бик матурлары, бик яхшылары бардыр. Югыйсә 5-не генә түгел, күбрәкне билгеләп тә булган булыр җиңүчеләрне. Менә Илшат Юнусович әйтте бит инде, безнең әле балалар радиосы булачак дип. Гомумән без үзебезнең эфирне татар җырлары белән, балачак җырлары белән күбрәк тыңлана торган, яратыла торган җырлар белән тутырсак, ул безнең күңелебезгә тирәнрәк керәчәк. Киләчәктә дә андый проектларны, андый тәкъдимнәребез хуплаячакбыз һәм булышачакбыз һичшиксез. Ул безнең файдага, телебез файдасына, халкыбыз файдасына. Әйтеп үтү урынлы булыр. Узган ел үткәрелгән бәйгедә 5 җыр җиңүче дип табылды. Аларның барысына да заманча аранжировка ясалды, сыйфатлы видеоклиплар төшерелде. Җырларны Казан Нуры халык уен кораллары оркестры, Малайлар капелласы хоры белән берлектә Сәйлән фестивале җиңүчеләре башкарды. Җырларның тексты һәм ноталары Көмеш кыңгырау газетасы Сабантуй журналында урын алды. Бүгенге көндә әлеге җырлар балалар да яратып башкара. Сәйлән фестивале моңа ачык дәлил. Барлык җырлар республикабызның музыка мәктәпләренә дә таратылды. Без бу бәйгене башлаганда без күп кенә архивларда казындык, карадык. Бер заманны күренә татар, яңа татар балалар өчен җырлар аз. Менә искеләр күп, теге борынгы заманда язылган. Ну хәзер бит балалар да үзгәрде, ритмнар да үзгәрде, музыкасы да үзгәрде. Һәм алар бөтенләй икенче кешеләр хәзер. Аларга икенче ритмнар кирәк, икенче мелодиялар кирәк. Шуңа күрә бу бәйгә килеп тә чыкты. Менә бик зур рәхмәт безгә булыштылар, Госсовет булышты, Марат Гутич булышты. Һәм тагын бер әйтәсем килә, безнең хәзер зур максат алдыбызда. Безгә татар балалар радиосын эшләргә куштылар. Анда тәүлек буенча эшли торган 24 сәгатьлек радиога 300-дән артык җыр кирәк көн саен. Күрәсез мәле безгә күпме җыр кирәк булачак. 300 җыр көн саен айына 9000 һәм киттек шутларга күпме җыр кирәк булачак. Бу балалар радиосын һәм безнең композиторларыбыз өчен дә, менә авторлар өчен дә зур эш булачак бу. Чөнки анда спектакльләр дә булачак, анда җырлар да булачак, анда бәлки дәресләр дә булачак. Башка жанрлар менә хәзер бу концепцияны эшләп бетергәч, шуңа күрә менә бу бәйге безнең өчен зур эшнең башы гына әле бу. Җырның канаты бар дип юкка гына әйтмиләр. Балачак җыры һәр күңелдә яңгырасын. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары. Хезмәт мәшгульлеге һәм социаль яклау министрлыгының үз максат итеп алган бурычларының беренчесе Татарстанда халыкны эш белән тәэмин итү булса, икенчесе күп балалы гаиләләргә социаль ярдәм. Әлеге эшчәнлеккә ачыклык кертү өчен студиябезгә Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипованы чакырдык. Исәнмесез, Эльмира Әмировна? Исәнмесез, Гөлназ. Күп балалы гаиләләр нинди түләүләргә дәгъва итә ала? Күп балаларлы гаиләләрнең саны артып бара елдан-ел. Бүгенге көндә безнең республикабызда 40,427 күп балалы гаилә яши. Һәм ул гаиләләрдә 128 мең бала тәрбия ала. Бүгенге көндә менә 2016 ел белән чагыштырганда ул вакытны безнең республикабызда 30 меңгә якын гына күп балалы гаилә. Һәм без аны да күп дип саныйдырык. Бүгенге көндә инде 40 меңнән артык булгач, ул безнең өчен шундый бик зур нәтиҗә дип күрәбез. Дөрестән дә республикабызда күп балалы гаиләләргә бик зур төрле ярдәм күрсәтелә. Әйтик, ташламалар, субсидиялар, жилищно-коммунальный субсидиялар, анарсын дарулар балага 6 яшькә хәтле, анарсын проезд өчен субсидия аерым каралган. Пандемия килеп чыгу сәбәпле аз киремле гаиләләргә өстәмә ярдәм күрсәтелдеме? Безнең республикада пандемия вакытында безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары буенча
төрле тагын яңа эш субсидия каралган. Менә ул әйтик күп балалы гаиләләр өчен 100% компенсация балаларны бакчага йөртү өчен, аннарысын әскеремле гаиләләргә дарулар алу өчен 0-3 яшькә кадәр һәм инде мохтаҗлы әскеремле гаиләләргә кая беренче бала туа икән, аларга без шундый балалар өчен коробка новорожденного дигән анда иң кирәкле әйберләр балалар өчен, яшь әниләр өчен ул шундый бер бүләк дип бирелә. Авылда яшәүче яшь гаиләләргә һәм күп балалы гаиләләргә махсус социаль ярдәм бармы? Безнең аерым ташлама каралган 25 яшькә кадәр беренче баланы таба икән, авылда яши торган яшь әни, аңар аерым 50 мең акча түләнә, 29 яшькә кадәр 3-нче баланы тапса 100 мең бер тапкыр менә бирелә. Ул бик безнең авылда яши торган әниләр, гаиләләр, яшь гаиләләр шундый көтеп алалар, 3нче балага баралар, чөнки алар өчен бу дөрестән дә зур ярдәм, кемдер ипотеканы яба, кемдер яңа йорт төзи башлый, кемдер әтиләр, әниләрдән аерым күчеп үзенең гаиләсен, үзенең йортын, тормышын кыра башлый. Сәламәтлекләре шикле балалар саны елдан-ел арта. Алар өчен дәүләт ничек ярдәм итә һәм нинди мөмкинлекләр тудыра? Республикабызда 16 меңгә якын инвалид балалар яши һәм алар өчен безнең 19 төрле үзәкләр, реабилитация үзәкләре, алар хөкүмәт тарафыннан да, хөкүмәт тарафыннан булмаган да үзәкләр эшләп бара һәм ул үзәкләрдә шундый балалар 2 тапкыр елына ярдәм, реабилитация ала. Тагын безнең демография ягыннан күп балалы гаиләләр турында сөйләп барсак инде, менә безнең аерым ташлама каралган 25 яшькә кадәр беренче баланы таба икән, авылда яши торган яшь әни, аңар аерым 50 мең акча түләнә, 29 яшькә кадәр 3нче баланы тапса 100 мең бер тапкыр менә бирелә. Ул бик безнең авылда яши торган әниләр, гаиләләр, яшь гаиләләр шундый көтеп алалар, 3нче балага баралар, чөнки алар өчен бу дөрестән дә зур ярдәм, кемдер ипотеканы яба, кемдер яңа йорт төзи башлый, кемдер әтиләр, әниләрдән аерым күчеп үзенең гаиләсен, үзенең йортын, тормышын кыра башлый. Ничә кешене эш белән тәэмин итә аласыз һәм аеруча кайсы өлкәдәге белгечләр кирәк? Бүген республикабызда бик күп вакансия, ул 56 меңгә җитте. Сез беләсездер, без коронавирус вакытында да безнең вакансияларның саны бик төшмәде. 36-40 меңгә, бүгенге көндә 22 мең кеше эшсезлек саны дип әйтәбез инде. Шул ук вакытта алар өчен 56 меңнән артык төрле вакансиялар төрле тармакларда, бигрәк тә төзелеш тармагында, авыл хуҗалыгы тармагында каралган. Илмира Амировна, җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова белән актуаль әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.